Чыгарылышыбызны республикада нәшер ителүче газета, журналларда игътибарга лаеклы язмаларга күзәтү белән дәвам итәбез. Аның белән гадәттәгечә журналист Миңназыйм Сәфәров таныштыра. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугатындагы күзгә башка ташланган язмалар белән танышуны дәвам итик. Укучысына якынаю өчендер инде Шәһри Казан газетасы урысчалы, татарчалы итеп сөйләшә башлаган. Баш исемгә чыгарылган җөмләдән аңлашылганча, биредә сүз телефон аша алдаучы замана караклар турында бара. Иштә беләбез инде, бүген хат җибәреп кенә түгел, якын кешең булып шалтыратып та төп башына утырту җаен тапты андый җинаятьчеләр. Халык барыбер алдануын дәвам итә. Базар шартларында Тукаев әйтмешли, берәү алдый, берәү алдана икәнен белсәк тә, һаман тегеләрнең кармагына эләгүчеләр табылып тора. Бурында бер генә сан китереп китү урынлы булыр. Былтырның 8 айында гына да шул телефон алдакчылары Россияләрнең 4,5 миллиард сум акчасын үзләштергән. Беренче чиратта зыянны эшләүче пенсионерлар һәм хатын-кызлар күрә икән. Димәк, иң тиз ышанучылар да алар булып чыга. Монда мәгълүм әйтемне булай дип кенә үзгәртәсе кала инде. Ышан үзеңә, ышанма кешеләр сүзенә. Шәһри Казан газетасындагы Татарстанның халык артисты Рөстәм Маликов һәм аның үзеннән 29 яшькә кече хатыны Лейсан ханым белән оештырылган әңгәмә артистларның шәхси тормышы белән кызыксынучыларның күңеленә сарымай булып яткандыр. Рөстәм әфәнде татарның иң талантлы ир-ат җырчысы гына түгел, ихлас әңгәмәдәш тә икән дигән нәтиҗәгә киләсең. Бәрәкәтле гомер телик аларга. Мәктәпләрдә чыгарылыш кичәләрен җиткән сайын журналистлар әти-әниләрнең чыгымнарын санарга керешә. Ватаным Татарстан газетасы хәбәрчесе дә бу принципны бозмаган. Саубуллашу бәясе быел 35-37 мең сумга төшә икән. Журналист Татарстан мәгариф һәм фән министры авызыннан тыйнаграк булырга чакырган. Урыннарда бу хәлнең ничегрәк торуы белән кызыксынган. Нәрсә дисең инде? Кадерле баласын сөендерү, аны башкалардан ким хур итмәс өчен ата-ана сыңгысын чыгарып салырга да өйрәнде инде. Хәерлегә булсын. Тук тормышта яшәгәнлекләрен яшь буын чамалап та бетерми торгандыр. Баксаң, без бик күп азык-төлекне исраф итәбез икән. Шул ук Ватан Татарстан газетасы язганча, ел сайын илдә яшәүчеләр 18 миллион тонна ризыкны чүп чиләгенә ташлый. Сумнарга күчергәндә бу 1,5 триллион сум дигән сүз. Шул ук вакытта Россиядәге 14 миллионга якын кеше ышанычка ялгап көн күрә. Газета хәбәрчесе мондый хәлне төзәтү өчен ниләр эшләргә кирәклеген дә аңлатып язган. Әби-бабайлар әйтмешли, юклыкны гына күрергә язмасын инде. Тавышы, башкару рәвеше, җыр сүзләренә һәм көенә танылулыгы белән аерылып торган халык җырчысы Захир Шахман белән тәфсилле әңгәмәдә күпләрне уйланырга мәҗбүр иткәндер дип беләм. Тормыштан гыйбрәтләр алып яшәү өчен укудан һәм фикерләүдән аерылмасак дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.